2013 елдан берле Сәләтләр җире проекты җыр, био, нәфиссез өлкәсендә яшь талантларына үзенә җыя. Казанлылар Бөтен Россия балалар һәм яшүсмерләр иҗаты бәйгесендә Гран-прига лаек булды. Проектның төп максаты укучыларның жюригә үз сәләтләрен күрсәтү, илнең төрле төбәкләрендә яшәүчеләргә иҗади осталыкларын камилләштерү өчен шартлар тудыру. Сәләтләр җире проекты яңа гына үтте. Артур киләчәктә анда тагын катнашып, җиңәргә әзерләнә. Әйе, катнашырга телим. Земля талантов конкурсы миңа бик ошады. Шундый конкурслар күбрәк булсын иде. Мин вокал юнәлешендә чыгыш ясадым, веселый вечер җырын башкардым. Сәләтеңне ачу өчен нәрсә эшләргә, осталыкка ничек ирешергә? Бу сорауга Асель һәм Исламның үз фикерләре. Яшь сәләт булуыбызның бик сизеп бетермибез. Без гади балалар. Бары тик яраткан һөнәребезгә бик күп вакыт бирәбез. Ә нәтиҗәсен сез үзегез күрәсез. Biz бик тә шатландык. Башта җиңү безне аңламадык та. Сәхнәгә чыккач горурлану хиссен кичердек. Сәләтләр җиле гади бәйге генә түгел, ә зур проект. Ул сәләтле балаларның мөмкинлекләрен ачу өчен уңайлы шартлар тудыра. Яшьләрне патриотик акцияләр оештыруга җәлеп итә, иҗат әһелләре белән таныштыра, үзара тәҗрибә алмашуга, иҗатта һәм сәнгатьтә алга таба үсүгә этәргеч бирә. Искәндәр Рималдинов, Ирих Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.